мохтаж болган корт-курыны өлкөннөргө хизмет куюп йөриләр. Вактан да булганнар, кулларынан бүтән эш килә, нәрсәгә тотынсалар, бүтән нәрсәне йөреп йөритергән. Шундый искиткеч тәрбияле балалар тәрбияләгәнсез. Менә аннан соң Гүзәл Рифкатовна әйтеп алды инде, укытучы кеше элеккеге чорда чагыштырсаң, ул авылда иң олы кеше, иң мөхтәрәм кеше. Вактан да югары белемле, ул вакытта күпме буын кешегә сез билем биргәнсез, күпме буын кешегә сез юл күрсәткәнсез, алар кайсылары күпмесе нинди генә урынлы эшләрдә эшләмиләр. Бу сезнең көчегез, сезнең хезмәтегез. Шуңа әле менә түр башында, шушындый җылы өйләрдә, хөрмәттә, матур тормышта яшәргә Сәмига апа. Авырлык күргә язмасын, авыр начар хәбәрләр күргә язмасын, балалар исән сау булсын ди. Үзегез сәламәт булып чирләмәс. Шәфкатькә ял итәргә килегез.